Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе Николаевка районы Нагорный бистәсендә туып үскән гүзәл кыз Сулейманова Хава Рафаэль кызына юллана. Бүген ул үзенең 18 яшьлек гомер тантанасын каршылый. Әлеге матур бәйрәме белән чын күңелдән аны газиз әнисе Гүзәл, әтисе Рафаэль, сеңлесе Диния, әби-бабалары котлыйлар. Әлеге теләкләргә бар туганнары да шулай ук бик теләп кушылалар. 18 ел элек безнең гаиләбездә беренче йолдызыбыз, Гүзәл чәчкәбез дөньяга аваз салды. Балабыз безнең олы шатлыгыбыз, тормышыбыз бизәге булып, яшәешебезгә аеруча ямь өстәп туды. Башлап балалар бакчасы, аннары мәктәп бусагасын атлап кердек. 2014 елга кадәр Нагорный бистәсендә укыдык. 2015 елны Кузнецк шәһәренә күчеп киттек. Анда да ул сынатмады. Бик тиз ара уртак тел табып, уңышлы гына укуын дәвам итте. Бар чараларда актив катнашып, күп төрле грамоталарга ия булды. Россия күләм һәм шәһәр олимпиадаларында катнашып, җиңүче исемен дә яулап алды. Быелгысы елны ул мәктәпне тәмамлап, бала чактан ук хыялланган хыялын чынга ашырды. Саранск шәһәренең медицина университетына укырга керде. Раббым, аңа уңышлы гына укып бетереп, үзе теләгән табиб һөнәре буенча эшләргә язсын. Яраткан балабыз, апакай, сөекле оныгыбыз, син безнең гаиләбезнең кояшы. Син киткән көнне моңсу булып куя. Кайтуыңны нык сагынып көтәбез. Без барыбыз да синең гел якты, ачык күңелле, күтәренке кәефле кеше булуыңа күндек. Шуңа күрә алда да сиңа шундый ук булырга телибез. 18 яшь ул балик булган вакыт. Бик җитди һәм җаваплы чор. Хәзер инде син дәүләт алдында тулы шәхес балабыз. Алда синең юлларыңда начар кешеләр очрамасын. Дусларың гел янәшәңдә булсыннар. Сау-сәламәт булып, безне сөендереп, алда да яшәсәң инде. 18 тулды кызыма, булмый ышанып җитеп. Карыйбыз да сыкланабыз, күз тимәсен дип китеп. Алтын алмабыз акыллы, ялкаулыкны белми ул. Бары тик бәхетле генә, исән-имин генә бул. 18 яшь иң дәртле чак, 2 тапкыр килми шул. Бүгенгедәй шат, ягымлы, бәхетле, сөйкемле бул. Кызыбызга карыйбыз да, телибез, изге теләк. Бәйрәмендә җырыбыз ул булсын иң матур бүләк. Йөрәк парам, күз нурыбыз, бәйрәмең котлы булсын. Табының артына бүген ни бар дусларың тулсын. Гомереңдә онытмыйча без барлыгын гел балам, Худайдан саулыгың сорап, дугалар укып калам. Кадерле Хава, 18 яшьлегең мубарак булсын. Бар хыялларыңны чынга ашырып, максатларыңа ирешергә язсын. Ә инде якыннарың сайлаган җыр сиңа бүләк итеп яңгырый, кабул итеп ал әйдә. Kütüplerle alasın, şotanlıklar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan günü ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan günü ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa ələ, yaşanda yaşla ələ. Jırla biyib күңел aşı, күңелнең şunday мәлә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр.
ile ağlasın, şadlanıplar ağlasın. Türleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ul bulaklar, hem kanatlı türlekler. Nasip olsun, baxtli güleşekler. Tuğan gün ul bulaklar,